составында Роберт Юлдашев, курайсы, Алмас Гафаров, гитарист, Урал Иделбаев, ул да гитарала һәм синтезаторда уйный, һәм Илдар Гафаров, гитара һәм клавишлы инструменттар. Гастрольдерга сыкканһыгыз бит, ничек кабул итәләр һезне? Без яңарак Елайыр һәм Баймак райондарында концерттар булам. Концерттар менән булып кайттык инде. Халык бик һәйбәт, бик Йылы каршылана инде. Без хатта яшьтәр дә без уйнаган башкорт халык көйләрен нык охшатты. Нисә мен улай әйтәм, чөнки хәзер күп яшьтәр халык көйләрен ата олатай өләсәйләрдәке генә дип исәпләй инде. Минеңсә, мин уйлыйм, әгәр дә культура тәрбиясе һәм культура пропагандаһы югары кимәлдә куелган булса, Дошмандардан язаланып, телһез калган, тик әймәгән башкорт башкайын, телһез калха, күҙен әйтә алмаһа, илатып тай уйнар ул курайын.